Сәлам дуслар! Сезне сагынып көтеп алган мин Ирек Фатыйхов топ клип тапшыруын башлап җибәрәм. Ноябрь бәйрәмнәре инде күптән артта калды. Гади кеше бәйрәм көнне ял итсә, артист халкы өчен бу кай вакыт шун эш көннәре була. Җырчыларыбызның яллары ничек үткән, нинди кызыклы вакыйгалар булган, моның барсын да сез алга таба белерсез. Хисләр якын, ләкин ерак ара. Язмаган бит бергә балкырган. Күккә карап, ай һәм йолдызның сагышын сызлана йөрәк яра. Күккә карап, ай һәм йолдызның сагышын сызлана йөрәк яра. Бүген иртән берәү ишек шакый. Ашкан идем, анда өр-яңа клип басып тора. Әйдәгез дуслар, аны бергәләп сәламлик. Һәр көнгә балкысын йөзебез, яктырсын күңлебез, җырлыйк бик без. Югалыр борчулар, омтылыр арулар, дәвасы бик гади. Әйдә бибез, әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең күңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең күңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Очрашкан чакларда якын дуслар белән, күңелне күтәрик җыр бию белән. Туганнар җыелгач бигрәк тә күңелле, җырлап биеп яшәү бәхет түгелме? Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең күңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Матур җыр ишеткәч кем генә бини, хисләрне уята дәртле кызугый. Елмайсак һәр кемгә булмабыз кәефсез, сөенеп гел яшик җырлыйк бик без. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең күңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең күңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Күңелдәге кара болытларны тарата, һәр көнне көндез Болгар радиосын тыңлап. Әйдәгез бибез, матур бит. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Әмир Латыйпов сезне әйдәгез биегез дип чакыра. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең күңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез.
Яңа елда балаларның күңелләрен күреп йөри торган кар кызларының кемнәр булулары ачыкланды. Бу тылсым төркеме кызлары. Моны мин Алесяның ВКонтакте сайтындагы стенасында күреп аңладым. Кызлар бик каты яңа ел бәйрәмнәренә әзерләнә. Узган елларны алар тыныч кына гаиләләре белән уздырганнар. Әгәр дә яңа елда сезнең балагыз янына минем йөрәк таштан түгел җырын җырлап бер кар кызы керә икән, бер дә аптырамагыз дуслар. Без кызларыбызның хит-парадтагы урыннарын 13-20 номерына топ клип 67 санын язып, SMS хәбәр җибәреп ныгыта алабыз. Ялган хисләр белән шуа, йөрәкне таш итмә. Минем йөрәк таштан түгел, ул бишен сөю көтә. Йөрәкне таш итмә, син таш итмә. Минем йөрәк таштан түгел. Минем йөрәк таштан. Минем йөрәк таштан түгел. Уйнама, ялган хисләр белән шуа, утама. Минем йөрәк таштан түгел. Уйнама, ялган хисләр белән шуа, утама. Ноябрь айы Гөлнара Габидуллина өчен вакыйгаларга бик бай булып бара. 1 ноябрь көнне Гөлнара үзенең туган көнен билгеләп үтсә, 10 ноябрь көнне тормыш иптәшенекендә күңел ачканнар. Инде мин кызыксынып Гөлнарага ничә яшь тулды икән дип ВКонтакте сайтына кирип караган идем, күзләр маңгайга менде. Гөлнараның туган елы 1945 ел тора. Дуслар, болай яхшы сакланып калуның сирен сез үзегез Гөлнарадан сорый аласыз. Тик аңарчы, 13-20 номерына топ клип 68 санын язып, аның клибы өчен тавыш бирегез.
Нәрсе булды сиңа, эй соң дөнья, малартынан куга бар халык. Онытыла диге яшьлек дуслар, онытыла кылган яхшылык. Алтыннарда кала, күмешләрдә байлык бит ул бары бер көнлек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Нәрсе булды сиңа, эй кешелек, байлык йөри бүген иңелек. Гомер үткәч барда бездән кала, маллар бит ул бары бер көнлек. Алтыннарда кала, күмешләрдә байлык бит ул бары бер көнлек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Маллар түгел изге эшләр калсын, исемеңне ташка язарлык. Күбрәк кыл ит изге гамәлләрне, сагны безне искә алырлык. Алтыннарда кала, күмешләрдә байлык бит ул бары бер көнлек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Аш күзеңне күрсен инде матур дөнья, изгелекләр кылсын изгелек. Изгелекләр кылсын изгелек. Каршы килмәсәгез, мин бераз гына кайнар чәй эчеп ял итеп алам. Ә сез ул арада реклама карый торыгыз. Бәйрәмнәрнең озын булуы Ринат Гыйльфановның күңеленә бик үк хуш килеп бетмәгән. Бер яктан кызык, икенче яктан күңелсез ди ул. Күңеленә ниндидер бушлык тойган чакта ул җырлар язып караган. Ләкин бик моңсу килеп чыккан җырлар. Әле шул арада Ринатның хатыны ис алып ята икән. Шуның белән бергәләп бетон булгаткан чакта ниһаять күңелләре тынычланып киткән Ринатның. Ә мин, дуслар, Ринат Гыйльфановның күңелен күтәрүнең тагын бер ысулын беләм. Моның өчен бары тик 1320 номерына Top Clip 71 санын язып, Ринат өчен тавыш бирергә кирәк.
Салқын қарышта Қолда кішілер Әгер толғанса Яңа ойлар Ескі шөлікті Була алмай Миңа сен керек Вакыт юк Вакыт шакыра Сені мені Зор эшләргә Зор үрләргә Син беләсең Ақыл керек ми Жимерерге Юққа шығарға Юқ деп айтма миңа Юқ деп айтма миңа Қалышма Миңа терек бұл Шылғанышны Біз ізәрбіз Яраларны Бірдә сизмәспіз Юқ деп айтма миңа Тормышта әллә нинди яңалыклар булмаса да, күңел хәзер изге эшләргә тартыла башлады дип белдертте Эльвира Хамматова. Иҗатташ дуслары белән җыелышып, Балык бистәсенең Карнаухова картлар йортында концерт куеп килгәннәр. Шулай ук 5 ноябрь көнне филармониядә Алина Сафиуллинаның сольный концертын да бик матур гына уздырып җибәргәннәр. Гомумән, көзнең кышка кирип барган чагын яратмыйбыз. Күңелдә әллә нинди моңсу җырлар туа шул чакта дип белдертте кызлар. Ә без дуслар, әйдәгез, Алина Сафиуллина белән Эльвира Хамматованың кәефләрен бераз күтәреп җибәрик. Моның өчен бары тик 1320 номерына Топ клип 70 санын язып, тавыш бирергә генә кирәк. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әйтәдә түгелме Алина? Әйтмә дә шул. Әйдә кой, тегенде булмаса, балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кайда.
Turmuş seyir nasip yarın tiyede ölüşüne Eylene ol bu dünyada en kadirli kişine Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Yaratkan yar üstürgen Rəhmətim qaynanama Tegiz tatu yaşav rəxət Uç günlük dünyada Nasip yarın balaların Ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Girgenine min şükür deyim Qərəğət yazmışına İtürləri nurğa tula Ağalar tavışından Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Şul buladır kadın kızının bəxtli yazmışı Bəxtli yazmışı Bəxtli yazmışı Oraya düşkene bulgan. Uf. Eyde sürpriz yapsın hadi özlerine. Ele Hacı bir saatin uşaqal. Haqiqat o'rtalikda deb aytgan bir aql egasi. Men buning bilan to'lisincha kelisham. Top klip hitlar paradining naq o'rtasi. Asqat o'zining hunarini politsiya bilan chaqishtiradi. Chunki bayram kunlarida politsiya xizmatkorlari jamiyatdagi tartibni kuchaytirilgan rejimda saqlaydi. Fitness klubda da shunday hol kuzatiladi. Xalq ko'p, ularning barsында qo'lda tuturga kerak. Ko'plar bilgancha Asqat umurtqa bag'anasi shirlarini davolov bo'yicha o'z ishining ustasi. Fitness klubga zorlanib kelganlarni u ikkida o'ylamay ikki oyoqlaridan osib qo'yadi. O'z ko'zlarim bilan ko'rganim bor, bek qiziqli ko'rinish. Ham endi angamamizni tugallab, Asqat bunday bir fikr aytdi. Bayram ol kisada bayram bo'lganda. Shuning uchun do'stlar, agarda sizning telefoningizda bayram ekan, Asqat uchun 1320 nomerina Top Clip 66 sonini yozib, SMS xabar beringiz. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Min sağınam seni yaratamın deyim
Күңелкәем шексіз диңгезләргә тиң. Шиткә китә калсаң хәтеремдә син. Юксынудан сине нишлим икән мин? Җаным тулы бушлык, күңелсез көн. Син булмасаң янда караңгы төн. Төрле уйлар килә минем башыма. Күрәселәр килә йөрәк шашына. Ише сүзем кара күзем кирәк байшы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем кара күзем кирәк байшы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям сине. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям. Али о yeah, oh. Dali oh yeah, oh. Hey oh. Canım minem. Gipti yürek. Senin akirek. Her sözünü yüreğimde yutamen. Qaytırsın deyip men ümit itamen. Kütkende untulup mizgil üterler. Yüreğim hamanda seni küterler. Canım bilesin adaşım karışma. Gelip basan idi benim karşıma. Ütekinler sanıp anıp duram. Senin bilen bulurga hayla kuram. Göremdir süyü balkıy gözlerinde. Körkemdir senin her bir sözlerinde. Sağınsam uğralap apak tımanga. Şakırsan çıkarmın yırak yollarga. Kişi yanıma tındı olayım canıma. Siyam varım seni məxəbətim tiyimle. Kişi yanıma tındı olayım canıma. Siyam seni. Kişi yanıma tındı olayım canıma. Siyam varım seni məxəbətim tiyimle. Kişi yanıma tındı olayım canıma. Siyam Ali oh yeah, oh. Dali oh yeah, oh. Hey oh. Kil, sensin kil. Sensiz yüzde yaşı olmayayım min. Kil, sensin kil. Sensiz yüzde yaşı olmayayım min. Әлфия Сөләйманованың яллары Ульян өлкәсенең Ундор санаториясендә үткән. Анда шифалы волжанка суларын ичеп, төрле процедуралар үтеп, тәнгә сихәт, җанга рәхәт алып кайткан. Хәзер җиң сызганып кабаттан иҗат дөньясына эшкә чумган. Мин дә сезгә Әлфия Сөләймановага булышып бер матур гына процедура үткәреп алырга тәкъдим итәм дуслар. 13:20 номерына Топ клип 65 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. The
Юктар җирдә әтиләрдәй баласы өчен янып көюче улым кызым рәхмәт кайттың диеп өзелеп безне көтүче әти әни йорты маяк кебек тормыш юлыбызны яктырта саулык теләп дога укый олы юлга безне озата Зизо. Менә шулай итеп безнең чираттагы җырчыбыз тавышын җылыта. Ул әзер булганчы без рекламага тукталып алабыз. Ниһаять, иң яхшы эшлеккә килеп җиттек. Һәм аны чираттагы клип ачып җибәрә. Лилия Гыймаддинова ялларының яртысын тормыш иптәшенең туган ягы Балташ якларында үткәргән. Ә инде икенче яртысын Ярчаллыда яшәүче әти-әниләрен чакырып кунак иткән. Өстәвенә әле 7 ноябрь көнне кичкенә уллары Рамилгә 5 ай булган. Лилия, без дә сезнең шатлыгыгызны уртаклашабыз. 1320 номерына топ клип 60 дип язып, сезнең клибыгыз өчен тавыш бирәбез. Син генә мине аңлыйсың, гомерен багышлыйсың, басса сагыш күзләремне, борчылау башлыйсың. Син генә мине аңлыйсың, тормышымны җайлыйсың, әллә кайлардан сизәсең, күңелемнең кайгысын.
anlıysan Sen gına meni anlıysan Noşar yoqni ko'rmaysan Erkalisinden azlıysan Yotlarga da bermaysan Sen gına meni Sen gına anlıysan Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Sen gına meni Sen gına anlıysan Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Sen gına meni sen gına anlıysan Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Sen gına meni sen gına anlıysan Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Sen gına meni sen gına anlıysan Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Sen gına meni sen gına anlıysan Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Sen ağına men kerak Sen gına bet yaradasın Liya Shamsiyan'ı boş şağında elektre alуы bek qiyin. Әлі ул оқуда, әлі концертта, әлі яңа клип üstünde эшли. Гомумән, бик тырыш кыз. Менә 9 ноябрь көнне Лия Шаллыда үзенең иҗатын хөрмәт итүчеләр белән очрашкан. Анда 100дән артык кеше, шулар арасында Әлмәт, Минзәлә кебек ерак шәһәрләрдән килүчеләр дә табылган. Нәкъ менә шушы очрашуда Лияның өр-яңа клибының премьерасы булган. Җыр инглиз телендә. Әлегә күпләр яратып өлгергән Әткәй-әнкәй клибы өчен тавыш бирәбез. 1320 номеры, топ клип 57 санын язабыз да, SMS хәбәр җибәрәбез. Әткәй-әнкәй ике канат алар йөрәк түрендә Сезгә булган йөрәк
si quieren que igual. Күп санлы тамашачылар тавышын җыган клипка да килеп җиттек. Беренче урын өчен ул мөхтәрәм дуслар бары тик сезгә бурычлы. Алга таба да шулай актив тавыш бирүләрегезне дәвам итегез. Гөлназ Сакаеваның яллары 2 җирдә үткән. Башта 3 ноябрь көне дуслар белән Пермь өлкәсендә бәйрәм иткәннәр, ә 4 ноябрь Гөлназ киткән Казанга. Ни өчен дисезме? Брас вокал белән шөгыльләнеп алырга, үзенең кибетенә берникадәр товарлар алып кайтырга һәм иң мөһим яңалык Казаннан песи баласы алып кайтырга. Ни эшләтәсең бит? Хәрәкәт заманы. Безгә дә дуслар хәзер сезнең белән бер бик мөһим эш башкарып алырга кирәк. Ул Гөлназ Сакаева өчен тавыш бирү. 13:20 номерына топ клип 69 санын язып, SMS хәбәр юллагыз. Yazılgan yarılı sinirken yaratularımdan ben senken Köten sinirken kıyaşı kaş Nurga terip kökne ayqalı qaş Kesin qarama jilerga Bari seni rizaman kederga Hislerimni salaman kuylerga Sinan degan haykuylarga Berginem sin bäxet şatlığım bit Yaşımın silginem dedi yanmışıma yazılgan yarılı sinirken Yarda dolarımdan bilsen iken Yaşımın silginem dedi yazmışıma yazılgan yarılı sinirken Yaratularımın bilsenken Шуның белән дуслар, безнең топ клип тапшыруы ахырына якынлашты. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның усулы бик гади. Беренче усул: 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап яраткан клибыгызның кодын язып SMS хәбәр юллыйсыз. Һәм икенче усул: tmtvonline.ru сайтына кирип яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирәсез. Ә без инде нәкъ бер атнадан соң сезнең белән очрашырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз дуслар.